Казан, ноябрь, ел башыннан башкалада 20 меңнән артык җинаять эше теркәлгән. Былтыргы белән чагыштырганда 9%-ка күбрәк. Сәбәбе пандемия чорында телекоммуникация технологияләре аша башкарыла торган җинаятләрнең артуы. Игъланымны куйдым. Исемен үзгәртеп бирүебезне сораган Ләйлә Вәлиева шундый җинаять корбаннарының берсе. Тун сатып акча эшләр урынга үзе акчасыз кала. Товарыгызны алабыз дип шалтыратып, акчасын картасына күчерергә теләк белдерәләр. Карта номерына кадәр әйттем. Әле алай гына да түгел. Картаның артында 3 номер була бит инде. Аны бит инде әйтмәскә кушалар. Мин оны да әйттем. Нәтиҗәдә Ләйләнең банк картасында булган акчасыннан җилләр исә, еш кына мондый хәлгә калган кешеләр йөзләрен күрсәтүдән ояла. Ничек инде шуны белә торып, үз кулларыбыз белән акчасыз калганыбызны әйтик диләр. Гәрчә аларның гаебе бу очракта кешеләргә ышанучанлык кынадыр мөгаен. Кибер куркынычсызлык тармагында эшләүче белгечләр сүзенә караганда, соңгы вакытта кибер һөҗүмнәр елдан-ел камилләшә һәм төрлеләнә дә. Мошенниклар арасында аеруча да вишинг дип аталучы алдау схемасы популяр диләр. Ул телефонга шалтыратып үзен банк, салым инспекциясе, пенсия фонды хезмәткәре дип таныштырып, банк картасы мәгълүматларын алудан гыйбарәт. Шалтыраттылар, имеш. Блогер Ойназ Габидуллина да шундый алдакчылар кармагына эләгә. Балар имештер минем картада булган бөтен акчаны сакларга тырышып, киресенчә үзләренә аны алдылар. Есть преступления, связанные со звонками якобы сотрудников банка. Банк хезмәткәре буларак шалтыратулар акча урлау очракларында 40% тәшкил итә. Банк һәм кәрәзле телефон оешмалары клиентлар базасы урланган дип хәбәр иткәннән соң, хәзер җинаятьчеләр кулында шәхси мәгълүматлар күп. Шуңа мондый җинаятләрнең саны арту сәбәбенең берсе дип җәмгыятьнең цифрга күчүендә атарга мөмкин. Татарстан гомумән IT технологияләрнең көнкүрешкә килүе буенча илдә алда бара. Моның исә ике ягы бар. Бер яктан электрон хезмәтләр тормышны җиңеләйтә, икенче яктан җинаять эшләү өчен мөмкинлек ача. В связи с пандемией очень сильно изменился ландшафт киберугроз. Пандемияга бәйле рәвештә кибер һөҗүмнәрнең җирлеге нык үзгәрде. Бу без гадәтләнгән хезмәтләрнең онлайн форматка күчүенә бәйле. Әйтик, интернеттан товар сатып алу ешайды. Цифрлы икътисадның хәрәкәте мошенникларның артуына да китерә. Заманча интернет мошенниклык җинаятләрен ачу авырлаша диләр Татарстан буенча Эчке эшләр министрлыгында. Еш кына җинаятьчеләр бөтенләй башка шәһәрдән булырга мөмкин. Шуңа хукук сакчыларына Калининградтан алып Владивостокка кадәр бөтен ил буйлап йөрергә туры килә. Чөнки мондай телефон аша акча урлауларның күбесе төрмәдә утыручылар икәнлеге беркемгә дә сер түгел. Әле быел гына Мәскәү тикшерү изоляторларының берсендә шундый яшерен кол үзәк ачыкланган иде. Камерада дистәләгән телефон табыла. Алар гади халыкка шалтырату өчен кирәк булган. Татарстанда да төзәтү учрежденияләре территориясенә тыелган әйберләр кертелмәсен өчен әледән-әле тикшереп торалар. Быел гына шул рәвешле 1711 телефон колониядә утыручылар кулына эләкми калган. Мисал өчен, октябрьдә төнлә Питрәч районы Пановка авылында урнашкан 3-нче номерлы төзәтү колониясе территориясенә җинаятьчеләр кәрәзле телефон кертергә теләгән. Моның өчен квадрокоптер кулланалар. Колония хезмәткәрләре эшчә торган җайламаны вакытында күреп ала һәм территориягә якынлашкач аны атып төшерә. Квадрокоптерга төенчек беркетелгән булган, анда 3 мобиль телефон һәм 10 сим-карта табыла. Ул телефоннар колониядә утыручыларга нәрсә өчен кирәк булырга мөмкин? Мөгаен гаиләләренә шалтыратыр өчен түгел, нәкъ менә без аралашкан кешеләр кебек ышанучан халыкны алдау өчен. Ул арада банклар клиент акчасын саклауның яңа юлларын булдыра. Мы общаемся с международными платежными системами, а также Без халыкара түләү системалары һәм үзәк банк белән элемтәдә торабыз. Алар безгә шикле карталар турында мәгълүмат бирә. Аларны соры исемлек дип атыйбыз. Система клиентның шул карталарга акча күчерә башлаганын күрсә, автомат рәвештә картага блок куя. Айга 2 тапкыр шалтыраталар. Алина Шәрипҗанова мошенниклар белән сөйләшү җаен тапкан. Беренче теге звонок яңгыраудан соң без ишетмим. Нәрсә, кабатлап әйтегез дип, шуңа күрә без тик татарча гына сөйләшә башласак, алар шул мизгелдән трубка алалар. Государственная система вообще относится к самым, наверное, защищенным системам. Дәүләт системасында мәгълүматлар иң яхшы сакланган булып санала. Әмма мошенниклар дәүләт сайтына охшатып ясалган ялган сайтлар аша мәгълүматны җыя аладыр мөгаен. Шуңа игътибарлы булырга кирәк. Инде быелның җәеннән Дәүләт Думасында банк хезмәткәре булып шалтыратучы мошенникларның телефон номерын блокка куярга мөмкинлек бирүче закон проекты әзерләнгән. Аны әле ФСБ, МВД, Элемтә министрлыгы үзәк банк белән килештерәсе бар диләр. Яңа законны киләсе елга кертү планлаштырыла. Әлегә ышанмаска гына кала. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.